Зәңгәр экрандар янына үзенең 50 яшьлек күркәм гомер байрамын билдәләүче Гөлгүнә Бөркет кызын сакырабыз. Һезне юбилейгыз менән барлык тугандарыгыз тәбрикләй. Безнең кадерлебез Дәүләтбирдина Гөлгүнә Бөркет кызы 23 февральдә үзенең күркәм юбилейын билдәләй. Гөлгүнә туганыбыз тормыш иптәше Дәүләтбирдин Риф Фәрит улы менән 30 ел кулга-кул тотынышып, 5 балага гомер бирәләр, 4 ул һәм 1 кыз үстерәләр. Кадерлебез безнең киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хөйнестәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга акланып, әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисерергә язһын. Һиңә кадерле туганыбыз, киләсәк тормышыңда корыс тайныклы һаулык, Агыйдел елгаһындай озын, бәхетле, бәрәкәтле гомер юлы кисереүеңне теләйбез. Балаларыңдың изгелеген күреп, әлегеләй уңган хуҗабикә, хәстәрлекле әсәй, кайна булып, изгелектәр күреп кенә яшәргә язһын. Бұл көн шундай күңелле һин туганга, бұл дөнья шундай якты һин булганда. Бүген Йыһан шатлана һин туганга, тирә-якта һәр сак байрам һин булганда. Бүгенгеләй һөйкемле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Яй гөлдәре үскәндә лә, яз япрактар атканда ла, көз йелдәре искәндә лә, ергә кардар яуганда ла. Иң изге теләктәр менән әсәең Миңлехая, кустың Салават, киленең Флүзә, һылыуың Вәсилә, кияүең Азамат, һылыуың Гөлсинә, кияүең Илнур, апайың Гөлсәсәк һәм уларның гаиләләре. Мурак, Ибрай авылдары, Ырымбур өлкәһе, Радужный калаһы. Хөрмәтле Гөлгүнә Бөркет кызы, якындарыгызның изге теләктәренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Юбилейгыз мүбәрәк булһын. Барлык уй-хыялдарыгыз тормышка ашһын. Без идер карынында яралганыбыз, ата-әсә назын күргәнебез. Бер икмәкне бүлеп ашаганыбыз, бергә илап, бергә көлгәнебез. Бер тугандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз. Кайгыларды бергә уртаклашып, шатлыктарды бергә тойганыбыз. Бер тугандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз. Кайгыларды бергә уртаклашып, шатлыктарды бергә тойганыбыз. Бер туганың өчен ян атуы, кәмһенү дип уйлай кайгылар. Югалтмайык зинһар тугандарны, бунан да зур ниндәй кайгы бар. Бер тугандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз. Кайгыларды бергә уртаклашып,
Құдай бізді бірге болғын үшін бір туғандар етіп яратқан Мен яратам еді туғандарым Нендей бұл хағыда яратам Бір туғандар бейті бездір ұянан Бір арты ұсып сыққаныбыз Қайғыларды бірге ортақлашып Шатлықтарды бірге тойғаныбыз Бір туғандар бейті бездір ұянан Бір арты ұсып сыққаныбыз Қайғыларды бірге ортақлашып Шатлықтарды бірге тойғаныбыз Қайғыларды бірге ортақлашып Шатлықтарды бірге тойғаныбыз Ни бұл хала бітпес бір туғаныбыз